Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Бәйрәм көткәндә мөселманнар олуг бәйрәм Ураза гаетенә әзерләнә. Заманның үзе кебек быел Апас урта мәктәбен зур үзгәрешләр көтә. Кырлар чакыруы, зәй аграриялары 10-15 көн эчендә язгы кыр эшләренә чыгарырга ниятлиләр. Һава торышы турында. Бүген 9 апрельдә синоптиклар Татарстанда кабат һава торышы начарлануын кисәтә. Иртән республика территориясендә шулай ук Казанда томан. Көндез явым-төшемсез. Җил көнбатыштан секундына 10-12 метр тизлектә. Көндез 15 градуска кадәр җылыта. Авыл хуҗалыгы темасына. Зәй районында хуҗалыкларда техникларның язгы кыр эшләренә әзерлеге тикшерелде. Район башлыгы Разиф Каримов махсус комиссия белән бергәлектә комплекслы тикшерү уздырды. Язмабыз Зәй районыннан. Район агрофирмаларында булып, махсус комиссия әзерлек сызыгына куелган техникаларны, тагылма агрегатларны тикшерә. Бик тиздән әлеге тракторлар чәчкечләр язгы чәчү эшләренә чыгачак. Складларга җитәрлек ашлама кайтарылган, җир куенына салыначак чәчүлек орлыклары да әзер. Зәй шикәрендә быел соя культурасында утыртып карарга планлаштыралар. Быел язның бераз гына соңарып килүе кыр эшләренә ныклы әзерлекле булуны таләп итә. Көннәр җылынып, басулар өлгерү белән чәчү эшләрен кыска срокларда башкарып чыгарга кирәк булачак дип белгечләр. Очрашу барышында кыр эшләрен уңышлы башкаруда матди кызыксындыру чаралары, хезмәт хаклары турында аңлатылды. Положение буенча 210 механизатор чакырылачак Сабантуйга. Елдагыча 10 дәүләт бүләге көтә аларны и 3 миллионга якын премиальный фонд. Шушындай беренче урынга инде чәчү агрегаты буенча елдагыча автомобильләрне грантта алып кайтып куелган. Быел 69 мең гектарда чәчү эшләре башкарылачак. Көзге культуралар 17,455 гектар мәйданны тәшкил итә. 300-гә якын төрле маркалы трактор, 14 заманча чәчү комплексы 65 чәчкеч эшләячәк. Комиссия вәкилләре һәр трактор техника торышын бәяли. Шулай ук орлык һәм ашлама белән тәэмин итү хезмәтне саклау кагыйдәләренең үтәлешен дә күз уңында тота. Район буенча чәчүлек орлыгы 100% әзер. Ашлама да җитәрлек күләмендә кайтарылган. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Апас урта мәктәбендә зур үзгәрешләр көтелә. Республика программасы буенча биредә быел 162 миллион сумга капиталь ремонт эшләре үткәрелә. Балалар хәзерге вакытта икенче бинада белем ала. Мәктәпне җәйгә төзекләндереп бетерергә планлаштырабыз ди төзүчеләр. Апас урта мәктәбе бүген биредә республика программасы буенча мәктәпне капиталь ремонтлау бара. 2024 елга билгеләнгән бюджет 162 миллион сум. Объект эчендә җылылык, электр, интернет таштыру эшләре бара. Югары сыйфатлы хезмәт, заманча материаллар кулланыла. Жаңа төрле сыйфатка килгән, оборудование килгән үзләренең локаль сетлар белән интернет булачак. Студия, радио булачак. Монда мәктәптә балалар өчен бик кичле сәхнә булачак. Бөтен музыкаль рәвештә килгән сыйфатлар белән. Ремонт эшләре 2024 елда тулы көченә бара. Апас мәктәбе балаларга белем бирү өчен бик уңайлы һәм заманча булачак дип ышандыра төзүчеләр. Миләүшә Мусина, Гөлнара Сыңгатуллина, Чулпан Сабирова, Татарстан яңалыклары өчен Апас районыннан. Казан мэриясе татар телендә балалар пьесалары конкурсын башлап җибәрә. Җиңүчеләргә акчалата бүләкләр тапшырыла. Иң яхшы эшләр махсус җыентыкка кертелә һәм театр коллективларына тәкъдим ителә. Тиздән гаризалар кабул итүгә старт биреләчәк. Заманча балалар һәм яшүсмерләр пьесалары җитмәү, милли театрлар, балалар театр студияләрендә, шул исәптән башкаладагы Апош студияләрендә дә үзен сиздерде. Элегрәк Апош студиясе Кечтүк спектакле белән театраль Идел буе фестивалендә икенче урынны алган иде. Бүләкләү 20-24 апрельдә Ижауда узачак.
Казан дәүләт мәдәният институты концертлар залында весенние проталины халыкара вокаль хор һәм музыка конкурсында катнашучыларны бүләкләү тантанасы һәм гала концерты булып узды. Конкурсның максаты талантлы балаларны һәм яшьләрне ачыклау, аларга ярдәм итү, иҗади элемтәләрне ныгыту, мәгариф, мәдәният һәм сәнгать өлкәсендә педагоглар, катнашучылар һәм оешмалар арасында тәҗрибә уртаклашу, киләчәктә хезмәттәшлек өчен ныклы элемтәләр булдыру. Конкурста катнашучыларның географиясе дә киң. Барлыгы 400-дән артык бала катнашты. Конкурс онлайн һәм офлайн форматта узды. Шундый күп кырлы, матур, бай конкурсыбыз ел сайын үзенең катнашучыларын шулай шатландыра. Без инде шатланып аларга бәя бирәбез. Алар күпләре безнең күз каршыбызда үсәләр, елдан ел тагын яңа репертуар белән киләләр. Бұл конкурста өзімді қатнашырға ойладым. Өзімнің бір матур жыр жазған едім, Фәнис Яруллин шиғырына «Тұрмышымны яз еттің» деген. Хам енді мен аны жыршы Россияның атқазанған артисткасы Ризда Лұқмановна Галимоваға бердім. Бек шатып жырлады. Әлін шәбәлі конкурста қатнашмаса кішіге көрсетмеске деп ойладық біз. Шулай қатнашырға ойладым. Узган атнада хөкүмәт рәисе Дәүләт Думасында еллык хисап белән чыгыш ясады. Федерация советында Идел буе халыкларының милли киемнәрен тәкъдим иткән тарихи этнографик проект күргәзмәсе ачылды. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Дәүләт Советының 52-нче утырышында органнар һәм оешмалар парламентарийларга хисап, мәгълүмати хәбәрләр җиткерде. Фәннәр академиясе узган елгы эш турында зур доклад тәкъдим итте. Халык сайланучылары алдында бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил иҗтимагый палата башлыгы чыгыш ясады. Бу чакырылышта мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты да үз эше турында хисап тотты. Хөкүмәт рәисе Михаил Мишустин Дәүләт Думасында еллык хисапны тәкъдим итте. Ул 2023 елдагы эш нәтиҗәләре турында сөйләп, депутатлар сорауларына җавап бирде. Росстат нәтиҗәләренә караганда, узган ел тулаем эчке продукт 3,6%-ка арткан. Бу үсеш алган илләрнең уртача күрсәткеченә караганда 2 тапкырга күбрәк. Федерация советында Идел буе халыкларының милли киеме тарихи этнографик проекты күргәзмәсе ачылды. Проектны Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миниханов ярдәмендә Ассамблея һәм Татарстан халыклар дуслыгы йорты башлангычы белән гамәлгә ашырдылар. Тарихи этнографик проектта Идел буе федераль төбәгендәге яшәүче халыкларның 29 милли киеме торгызылды. Федерация советы рәисе урынбасары Константин Косачев билгеләп үткәнчә, күргәзмәнең максаты Россияны күп гасырлык традицияларга ия булган уникаль мөмкинлекләр иле итеп күрсәтү. Ул мәдәниятның һәм халык сәнгатенең күп төрлелеген, һәр халыкның һәм төбәкнең үзенчәлеген саклый. Все мы имели возможность прикоснуться еще раз к той самой настоящей и любимой России, в данном случае через костюмы народов Поволжья, но той самой разнообразной и бережно хранящей свои традиции, свою культуру, свою историю нашей Родины. Тәҗрибә белән уртаклашырга һәм иң яхшы үрнәкләр белән коралланырга. Төньяк төбәкнең барлык дәрәҗәдәге депутатлары Мәрхәмәт Милосердие депутат берләшмәсе әгъзалары белән очрашты. Татарстан һәм Архангельск өлкәсе советлары шәһәр, районнарның хатын-кыз депутатлары урыннарда социаль әһәмиятле проектлар турында сөйләде. Социаль блок министрлары урынбасарлары төбәк дәрәҗәсендә беркетелгән гаиләләр, балалар һәм ата-аналар өчен мөмкинлекләр турында сүз алып барды. Дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов Мәрхәмәт Милосердие парламент берләшмәсенең социаль мәсьәләләрне хәл итүгә керткән саллы өлешен билгеләп үтте. Очень тонкая у них человеческая интуиция, представление происходящего в республике и очень оперативное реагирование на все возникающие проблемы. И я искренне хочу поблагодарить нашу группу, пользуясь случаем у нас в гостях друзья из Архангельской области, что без женской философии, оценки происходящего в этой жизни сегодня тем более, трудно что-либо правильно делать. Последние годы несколько значимых документов на уровне президента Российской Федерации принято именно по этому поводу. А кто эти вопросы прежде всего понимает душой, сердцем, понимает и знает, готовы решать эти проблемы в пользу семьи, в пользу наших детей? Конечно, женщины. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.
Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Иртәгә 10 апрельдә Ураза гайты. Әлеге мүбәрәк бәйрәм Татарстан Республикасының шәһәр мәчетләрендә иртәнге 7 яртыдан Коръән аятларын укып башланачак һәм иртәнге 7 сәгатьтә гаит вагызлары белән дәвам итәчәк. Гаит намазы 7 сәгать 30 минутта укылачак. Авыл җирлекләрендә гаит намазын кояш чыгып ярты сәгать узгач укырга тәкъдим ителә. Ураза бәйрәме көнендә мәчетләр яныннан уза торган җәмәгать транспорты маршрутлары иртәнге сәгать 5-тә эшли башлый. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов карары нигезендә республикада бу көн эшләми торган бәйрәм көне. Бу көнне шулай ук көндезге 13 сәгатьтә Иске Татар бистәсендә, Кремль яр буенда һәм Татарстанның Милли китапханәсендә Ураза бәйрәменә багышланган чаралар башлана. Шәһәрнең барлык оператив хезмәтләре тарафыннан җәмәгать тәртибен һәм халыкның иминлеген тәэмин итү өчен кирәкле шартлар тудырыла. Рамазан айының бүген соңгы көне. Ай буе республика күләмендә иман йортларында ифтарлар уздырылды. Төркия Республикасының Казандагы генераль консуллыгы тарафыннан Ярдәм мәчетендә үткәрелгән ифтар мәҗлесеннән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Ярдәм бер үк вакытта мәчеттә күрү сәләтен югалткан кешеләрне укыту тернәкләндерүче үзәктә. Биредә Рамазан ае дәвамында ел сайын меңләгән кешегә исәпләнгән ифтар ашлары уздырыла. Әнә шундый тыгыз графикта эшләгән Ярдәм мәчетенең ифтар залы бүген Төркия Республикасының Казандагы генераль консуллыгы карамагында. Baş konsolosumuz olarak geleneksel iftarımızı yardım vakfıyla beraber düzenliyoruz bugün. Казанга килгәч тә иң элек рәхмәт сүзен ирәндем. Шуңа күрә башта Ярдәм мәчетен имам хатибына ифтар үткәрергә мөмкинлек биргән өчен рәхмәт әйтәм. Рамазан барыбыз өчен дә көтеп калган ай. Бик тиз үтеп тә китте. Һәр кемнең тоткан уразалары кабул булсын. Ифтар Угур Йылмаз өчен үз мәмләкәтендә гадәти күренеш, әмма Казанда да шулай ук булачагын ул һич тә уйламаган идем дип белдерде. Элеккеге консуллар да Ярдәм мәчете белән даими элемтәдә булды. Без көн сайын 1250 ланчбокслар тараттык, 550 кешене ошаттык, шунда утыртып барлыгы 1800 кеше көненә. Бүген безнең Төркия консулы уздыра, бу беренче тапкыр түгел, бу безнең бу яңа консуллар, теге консулларда үткәргәннәре бар. Чөнки безнең бит безнең дин бер, теге безнең мазхаб бер, шуңа күрә безнең якынлык сизәбез. Мәчет имам мөгаллимнәре Төркия консулы Угур Йылмазны тернәкләндерү үзәге эшчәнлеге белән дә таныштырды. Шунысын да искәртеп үтик. Төркия белән Татарстан арасында дуслык күперен ныгытуга әле керешеп кенә килгән консул үз вәкаләтләренә кагылышлы җитәкчеләр белән очрашырга, рәсми һәм мәдәни чараларда да катнашырга өлгерде. Мөршидә Җиһан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татмедиа бинасында Тәртип радиосы ифтар мәҗлесе уздырды. Анда радионың 10 еллык юбилейы да билгеләп үтелде. Тулырак Фәннур Хәсәнов видеосмасында. Рамазан айында төрле иҗтимагый, сәяси һәм дәүләт оешмаларының күмәк ифтарлар уздыруы ныклы бер гадәткә әверелеп бара. Бу бик күркәм һәм саваплы гамәл. Кайбер очракларда ниндидер өстәмә максатлар белән дә уздырыла. Тәртип радиосы үзенең ифтарын 10 еллык юбилее белән бәйләп, тәртипле ифтар дип атады. Шушы 10 ел эчендә бик күп эшләр дә башкарылды. Күренекле шәхесләребезне дә югалттык. Алар рухына да дуга кылыйк. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын, диде радионың баш мөхәррире Ризалә Исмәгыйлова. Быел бит инде Тәртип радиосының 10 еллыгы. Шактый катлаулы юллар үтсә дә барбер менә 10 еллыгына килеп җитте. Аллага шөкер, бу аның һәр вакыт эфирда яңгырап торган 5 вакыт азаны һәм менә шушы укылган дугаларның да нәтиҗәсидер дип әйтмичә булмый, чөнки бердән-бер гадел хаким дип әйтәсем килә. Теге Коръәнне бит инде яшәүнең, тормышның инструкциясе диләр. Шуңа күрә менә шул инструкцияга нигезләнеп, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, дөньяда да, ахирәттә дә үзебезгә бары тик файда китерә торган гына эшләр эшли алсак иде дип телибез без хәзер. Тәртип бит инде ул Тукай әйткәнчә җанга мунча. Шуңа күрә әйтәсе сүзләрне менә шушы туган көн
концертына кадәр, мәҗлесенә кадәр, ифтар мәҗлесенә җыелып, өлкәннәребезне шунда җыеп, бөтен аларның фикерләрен, киңәшләрен, тәкъдимнәрен тагын бер кат тыңлап, бу безнең үзенчә бер елларга нәтиҗә дә алга план коруда. Ифтар мәҗлесенә радиода эшләгән, радио белән хезмәттәшлек итүчеләр чакырылган иде. Кичә озак еллар радиожурналист булып эшләгән Рәкыйп Гаффарның вәгазы һәм Коръән аятларын укуы белән башланып китте. Ул уразаның асылын тагын бер кат искәртте һәм Рамазан аеның әһәмияте турында сөйләде. Әлеге матбугат чарасының әһәмияте, аның эшчәнлегенең зурлыгы барыбызга да мәгълүм, аның үзенең тыңлаучылары барлыкка килде. Димәк, тәртип радиосының эшчәнлеге, аның программасы, аның тапшырулары халкыбызның күңеленә хош килә дигән сүз ул. Кемдә кем ураза тоткан кешеләрне чакырып авыз ачтырса, ифтар мәҗлесе оештырса, ураза тоткан кешеләрнең савабы ул кешегә дә язылыр. Раббыбыз Аллаһының рәхмәтенә өметләник. Фәннур Хәсәнов, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе республикабызда үткәрелә торган мәдәни чараларга багышлана. Студия кунагы Татарстан Республикасы мәдәният өлкәсендә инновацияләр һәм традицияләрне саклау үзәге методисты Миләүшә Насыйбуллина. Сүзне хезмәттәшем Ания Гыйбадуллинага бирәм. Миләүшә ханым, исәнмесез? Хәерле көннәр. Узган ел безнең милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы буларак үткәрелде. Нинди мәдәни вакыйгаларны атап үтәр идегез? Беренчедән чакыруыгыз өчен зур рәхмәт. Бик дулкынланып килдем, чөнки сөйләрсез шул хәтле күп, һәм ул эфир кысалары гына сыйып та бетмәс бәлки. Узган ел бик матур, кадерле ел булды, чөнки милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы ул республикадан да тыш чыгып китте. Моны ни өчен шулай дип әйтәм? Безнең республика рәисе буйрыгы белән бик матур чара үткәрелде. Ул милли мәдәниятләр елына багышланган Татарстанның мәдәни башкаласы дигән чара. Һәм без республиканың 43 районы һәм зур шәһәрләре белән Казанның берничә мәйданчыгында бик матур шушы концерт программаларын халыкка тәкъдим иттек. Ул инде концерт программасы түгел, монда һәр төбәк үзенең традицияләрен күрсәтте, үз ягына хас булган. Ул килсен аның һөнәрчелеге, уларның килсен милли ризыклары, табын, күрке булган иң затлы ризыгын тәкъдим итте. Һәм шулай ул төбәккә генә хас фольклор чаралары белән, фольклор чыгышлары белән чыгыш ясады. Булар шул хәтле матур ясылыкта үттеләр, әйме. Мине тыңлаучылар минем белән килешер, чөнки ул көннәрдә республика һәм Казан инде шушы шаугыр бәйрәмнән бик зур итеп гөрләп торды, нәкъ Сабантуй кебек. Һәм бу сез югалма дип уйлыйм. Без инде дәвам итәргә карар кылдык. Һәм инде менә мин тагын сорау бирсәгез, анысына да җавап бирәм. Быел ниндирәк була, нинди форматта эшлибез. Гомумән һәр бәйрәмгә без бик безнең үзәк инде тамашачыларга бер кат кабатлап китим. Татарстан Республикасының мәдәният өлкәсендәге инновацияләр һәм традицияләрне саклау ресурс үзәге һәм республикадагы һәм Татарстанны республикадан тыш күрсәтә торган чараларда, бәйрәмнәрдә бу үзәк һәр яктан бик теләп катнаша һәм үзенең бәясен, югары бәясен ала килә. Миләүшә ханым, аннары бит әле шушы ярышка әзерләнгән вакытта һәрбер җирлек үзенең гырыф-гадәтләрен, традицияләрен, тарихын барлады. Әйеме, бу бик мөһим. Чыннан да менә шундыйлардан иң истә калганы минем Актаныш төбәге булды. Алар һәр авылның, һәр төбәкнең, һәр чишмәнең тарихын бәян иттеләр. Халыкка бу бик нык ошады. Чыннан да районнар һәрберсе шул хәле иҗади килделәр. Үзләре өчен дә ачыш булгандыр. Чын мәгънәсендә иҗади әзерлек булды. Һәм ул тамашачыга да тәэсир итте. Тамашачы хәтта кайсы төбәкнең яхшы икәнен, кайсы төбәктә ризыкның булайрак, башкарак пешерелгәнен, әзерләнгәнен һәм һөнәрчелегенә үзләре үк бәя бирә башладылар. Бу инде без үзебезнең алга куелган максатка ирештек дигәнне аңлата. Чөнки әгәр дә тамашачы белән элемтә булмаса, аны чаралау
үткәреп торуның кирәге булыр иде микән? Миләүшә ханым, быел тагында күркәмрәк ел дип әйтер идем мин гаилә елы. Нинди проектларны тормышка ашырасыз? Проектлар искиткеч күбәйме. Ләкин менә минем иң кызыклысын бер икесен әйтеп китәсем килә. Безнең үзәк инде ул гөрләп тора, анда бит инде берничә бүлек бар, халык иҗаты, фестивальләр бүлеге. Шулай ук безнең менә һөнәрчелек, халык һөнәрчелеген алга сөрү соңгы елларда бик нык алга китте. Мин аны әйтеп китәсем килә, чөнки һөнәрчелекне беренчедән күтәрәбез. Икенчедән шушы һөнәр белән шөгыльләнгән кешеләрне барлыйбыз. Аларны төрле күргәзмәләргә чакырабыз. Һәм Татарстаннан читтә булган сабантуйларда алар һичшиксез катнашып, Татарстанның йөзен күрсәтә торган кешеләр, алар безнең өчен бик кадерле. Ә бәйрәмнәргә килгәндә иң беренче, иң кадерлесе балалар өчен дип уйлыйм. Менә без 19-24 июньдә, Алла бирсә, башкалабыз Казанда фольклориада үткәрәбез. Бу бөтен Россия, менә кичә генә бездә Мәскәү кунаклары булып китте. Бөтен Россиядә яшәүче этник халыкларның традицияләрен, гореф-гадәтләрен һәм фольклорын балалар аша күрсәтәбез. Моның үзенә күрә тәрбияви чарасы да бар, чөнки балалар безнең киләчәгебез дип әйтергә яратабыз. Ә менә балалар фольклорын күрсәтү бу искиткеч матур күренеш булачак. Без инде моңа бик шатланып әзерләнәбез. Ә инде иң төп чара, сез инде үзегез әйтеп киттегез, гаилә елы. Һәм менә без шушы Татарстанның мәдәни баш каласы дигән фестиваль конкурсына нәкъ менә гаилә елына багышларга булдык быел. Һәм инде аны беренчеләрдән булып, безнең 22 апрель көнне Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры бинасында узган елгы конкурс фестиваленең гран-прина ия булган төбәк, Арча төбәге башлап җибәрә. Быел инде бераз үзгәрәк аның критерийлары, чөнки без гаиләләргә, гаилә ансамбльләренә, гомумән мәдәният өлкәсендә һәм үзешчән сәнгатьтә гаиләләр белән катнашкан мөмкинлекләрне күрсәтәсебез килә, һәм инде районнарда әзерлек башланды. Шуннан да бу үзенә күрә тагын бер ярыш, һәм аның мин барлык серләрен дә ачып бирергә тиеш булмасам да, быел инде аның базасы бик кыйммәтле, шуңа күрә ярыш тагын да кечерәк булыр дип уйлыйм инде. Алла бирсә, һәм инде әгәр дә балаларга тагын кайтып калсак, бездә инде конкурс фестивальләр гел үтеп тора. Мәсәлән, Моңлы тамчы дигән фестивальгә әзерләнәбез. Шулай ук балалар өчен аннан соң Иделкәем Кариев варислары дигән безнең театраль конкурска быел юбилей 15 ел. Без моны бик матур итеп үткәрәбез, Алла бирсә. Һәм инде шул ук уйнагыз гармуннар, сабан туйлар һәм чит төбәкләрдәге сабан туйлар, алар барчасы да безнең ярдәм, безнең булышлык белән үтә. Аллага шөкер, дөньялар тыныч булсын да, менә алга куйган максатларга матур гына ирешеп чыгарга насыйп булсын иде. Мөхтәрәм тамашачылар, мин сезнең барчагызны, безнең үзәк һәм гомумән Татарстан мәдәният министрлыгы һәм башка республиканың районнар, төбәкләрнең мәдәният идарәләре, бүлекләре әзерләгән һәр чарада актив катнашуыгызны сорыйм. Бергә матур итеп яшәргә насыйп булсын. Сезгә рәхмәт чакыруыгыз өчен. Рәхмәт сезгә, эшләрегез уңышлы барсын. Амин, үзегезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Алып баручы Эльза Әхмәҗанова белән без хәзер элемтәдә. Эльза, хәерле көн. Гөлназ, хәерле көн, исәнмесез. Бүгенге тапшыруыбыз рәссам булырга укымаса да, республикабызда иң танылган сәнгать осталарының берсе булып саналган каллиграфия, шамайлар һәм тугралар остасы Нәҗип Нәккаш турында булыр. Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышы тәмам. Бүген изге Рамазан аеның 30-нчы көне. Ифтар вакыты 18 сәгать 39 минутта. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз. Дала эшләрендә кулан дала, дөнья киңдә, илләр иркендә, дала буйлап бүркет атлап бара, бер зыяны тими бер кемгә. Омтылып та талпынып та карый, кыя кирәк аңа, күк кирәк, хыял гына күккә күтәрми шул, канатлар да кирәк, бик кирәк. Кыя очларында кыйгач уя, уяларда бүркет җаныдыр. Кыя очларына куна алмагач, бүркет нидә, казный барбер. Дөнья киңдә, илләр иркенле ул, бу иркенлек үзе бер төрмә. Дала буйлап бүркет атлап бара, әрнүләрен белми беркемдә. Кыяларга кунар бүркетләрнең канат очы җилдә киселгән. Канатларының ұшын кисә тұрған җилләр исә илләр өстеннән.
Дала эшләрендә кыландала, дөнья киңдә, илләр иркендә, илләр буйлап бөркет атлап бара. Фаҗиганы тоймый беркем дә.